Maylamışa peremeş pişmedi tatar halık makale. Selam dostlar, TMTV telekanalında temli kreş tapşırığı mineli üstebeydirdim. Bu bayramı fikirmişe temli kreş başlanmaydı. Mansı bir şart olsa ikinci şartı bizim tapşırığımıza konak geliyor. Min de bunda konak tayında kütüp tıra özünün yıldızlı mezgilin karşı alırız. Bizde konakta bugün Jürşerin Atatey. Hemen zor kuştan aşı. Selam Bulat. Selam Serinem Renata. Ağırdır bu kuşlar. Ağır, iyi. Şunday təmli kuştan aşı alıp geldim. Hazır vitaminlar kirek vakit. Bik kirek. Önde mene min uladım sana bu bikte hoş bulur deyip iyi. Nima? Көңіліме de organizmga da bik hoş gelir idi mene bu. Vitaminlardan тұрған, hem faydalı şiklevklerden тұрған kerzin. Sen jingdin. Buldu. Bulay gına olsam min riza. Bunday kuştan aşışın. Rahmet. Ne bir 5 bal buldu indi bunun aşı. Buldu mu? Buldu. Это bik yaxşı. Bik yaxşı. Eğer Renata qara tapşırığının şartların anlatırga kerektir. Elbette. Hatırlısın ilgirek biz başta fotoğrafiya ko'rsatdik. İyi. Sen şu fotoğrafiya qarab, endi rizq azirli idin. Hazır olay tugul. Qatlavlandı biraz gına şartı. Hazır biz sana mene bütün ingrediyentlarını jeyip salab, mene şöyle kirbe yanında. Olma mesela mandarin, granat, çiklev. Sen qarasın şularga. Bundan şunu pişirip bulam, men şunu pişire alam deyip şöyle birini azirlisin. Tapşırığı axırında sen näsәләр килеп чыга бит инде. Һәм интеге фотографияны миңа шулай җибәрәләр телефонга без чагыштырып карыйбыз. Менә шулай шул очракта гына әгәр дә туры килсә генә башыңа алайсың кемә? Мен куркам. Тапшырыгызның генераль спонсоры булган Кукмара металл сава заводыннан әлеге Кукмара табасын сен иңә алып кайтып китәчәксең. Юк икән. Күчтән шыңап. Бусы да бирәсе була инде кире. Шаяртам. Кәрсинен тутып кайтып китерсең. Яме бүләгем жатырбыз да эшләп. Ай. Авырайды бераз гына. Авырайды шул инде. Хәзермесең? Мин әзер. Көрәшергә кирәк. Беләсең, мондый бер эшне мин үзем дә җиңнәр сызганып көрәшер идем. Киттек. Башлыйбыз. Яринат, менә бөтен нәрсә шунда. Тәлинкә. Сыр. Халбаса ди минем кызым. Мин шуны англисчә халбаса, кукуруза. Маслины, кукей. Шикукей. Помидор, суган һәм татлы борыш. Суган кыягы һәм татлы борыш. Бу нәрсә була ала микән? Бу нәрсә булырга мөмкин. Бу табышмак. Әйдәгез дуслар. Әйтегез әле, нәрсә пешереп була менә бу әйберләрдән? Булышыгыз әле Рената, а? Иштемим? Сез дә белмисезме? Мин дә белмим. Булат, менә кара, менә без алсак маслины, әйме? Менә буларны алсак һәм менә бу сыр бу фитаксыга ошап тора. Шундыйрак сырга, әйме? Шундай сырга. Бу греческий салат булыр икән. Но мондай гына җиңел безнең задача түгелдер. Әйе, монда бирем катлаулырак. Бирем монда катлаулы. Монда шикукей дә бар. Каядыр менә бу кукурузаны да куярга кирәк һәм колбаса. Нәрсә була ала микән бу? Зимний салат дип әйтер идем мин. Зимний салатта кызыл борыч юк, помидор юк. Я абу шундый. Кара, менә монда савытлар бар. Кара син. Кукмара заводының кәчтүрүле. Син моны духовкада пешерә аласың, яисә кыздыра аласың бер нәрсә. Кыздыра аласың. Монда кыздыруга килгәндә күкәй кыздырып була, колбасаны кыздырып була. Миңа калса монда кыздырырга кирәк түгелдер. Монда миңа калса йомырканы пешереп була. Әйе. Белмим, бәлкем дөрес түгел, мин әйтермен дә хәзер. Юк, миңа калса тоже шулай юк. Пешереп нәрсә салат ясыйсың? Бу ниндидер салат. Не салат дип уйлыйсың? Бу ниндидер салат, кызык. Бу ни түгел микән теге? Мәсәлән, бөтен яшелчәләрне турыйсың да, шалтырып табага саласың да, өстенә күкәй сытып. Нәрсә булары? Тушить итәсең, әйме? Йомырка белән. Юк, миңа калса ул түгел. Шундый пицца. Камырсыз. Камырсыз пицца. Камырсыз пицца. Диета пиццасы. Диетик пицца. ПП пицца. ПП пицца. Әйе. Монда ППга колбаса бармы? Булат. Мин җиңелдем ахыры. Ярар, алайса. Сау булыгыз. Рената шуның белән безнең тапшырыбыз тамам. Әйт, нәрсә эшлисең? Булды, җавап бирә кирәк инде. Әйдә. Без хәзер нәрсәдер синең белән китереп чыгарачакбыз, миңа калса.
Иң мөһиме безнең ингредиентлар каршыбызда тора. Бик дөрес сөйлисең син. Шуның өчен әйдә эшебезне башлыйк. Матур сөйлисең, эшне башла. Башлыйбыз. Минем эшем бар. Синең нәрсә кирәк була сиңа? Миңа- Син монда йомырка пешерәчәксеңме, юкмы? Юк, йомырка пешми, ул кирәк булмый безгә. Син күкәйне сутырга булдың инде. Була. Юк, таба кирәк буламы? Кайсы кирәк була алар? Менә монысы кирәк була. Нәрсә? Менә монысы духовкада. Духовкада була торган. Духовкада нәрсә Бу пешерәсең? ниндидер ПП духовкада пешә торган әйбер булачак. Монда менә бу кызыл борыч тик торганда гына куелмагандыр. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әйе. Әйдә киттек. Булат. Күп сүз, юк сүз. Ярар, син эшеңне башла алайса, мин тапшырыбызның спонсоры турында да үземнең сүзләремне ирештирим әле дуслар. Кукмара металл заводы акционерлык җәмгыяте һәр барчагызга да хәерле көннәр тели. Ашларыгыз тәмле булсын ди. Кукмара Сәүдә маркасы, беләсез, ул вакыт белән сыналган савыт сабак. Инде үзебездә Россиядә җитештерелә, Кукмарада шуңа күрә дә Кукмара дигән шундый логотип һәрбер табада, һәрбер кастрюльдә бар. Хәтта казаннарда да бар. Беләсегез килсә, иптәш Рената Тей. Әлеге табаларны, кастрюльләрне, зур казаннарны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Егезгә китереп бирәчәкләр, яисә фирменный кибетләре бар Кукмарада һәм Казанда 4 кибетләре. Павлюхин урамы 114 адресы буенча орнашкан кибетләре Рихард Зорга 11Б Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Шулай ук Мушин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 адресы буенча орнашкан бәхетле кибетенең беренче катында әлеге Кукмара фирма кибетләре. Гомумән бүләккә менә бернинди башка торасы юк. Нәрсә бүләк итәргә? Нәрсә? Иратка да, хатын-кызга да. Ал да бүләк ит. Син эшенә тутырмакчы буласыңмы буларны? Кара, мин булай эшләрем. Икегә бүләргә. Икегә бүлеп айтып куясың. Пың, наша итеп. Дүртәү була инде. 4 порция булаймы? Син моның эшенә нәрсә сапларын саласың, Мин салырга дип уйлаган идем, әйе, син әйткәнчә дөресрәк булыр. Әйдә алай кызыграк була. Әйе. Син борчылма адрес буламы, булмыймы? Җиңмәсәм, миңа таба кирәк. Юллаган кешегә китә бит ул. Ярар, сатып алырсың. Бушка килгәндә бит ул ни? Рәхәтрәк. Ай. Булат, мин кул калтырана. Нишләп? Белмим, мин бик каушап киттем әле. Мин сине шуңган кайр куркыттың. Минме? Әйе. Бу ингредиентларга карадым да шок катып калдым. Гомумән пешерә белмәгән кеше кебек, беләсеңме? Гомумән. Алай кызыграк бит, аны бит ни бар, интрига бар монда хәзер. Безнең телевизион тамашачыларыбыз да хәзерне карыйлар, карады. Ахырдан да дөрес чынлап та шундый бер булыр микән, ул әзерләгән кебек. Алар бит әле тагын яңа рецепт өйрәнәр. Без беләсеңме, күпме яңа рецепт өйрәндек. Ярар, төшеп китсә үсеп чыга алганнар нәрсә. Без бит монда идән, без нидә? Грунтта төшерәбез моны. Булай итеп куйык. Анда үсеп чыгачак аннан. Менә ничек матур булды. Күз алдына китерәсеңме хәзер? Шундый та шундый бер булса. Әзрәк кенә рисунок күз алдында туа башлады ниндидер. Әйдә мин духовканы да җылтыра куям. Әйдә. Азгына. Әйдә, миңа калса бу бик тиз пешә торган әйбердер дип ышанып калам мин. Син монда берне пешергәнең юк, шулай. Монда әйберне пешергәнем юк, гомумән алганда. Пешергәнем булса, мин әйтәм, "О, Булат, мин моны беләм" дип. Ә монда әйтәм бит, каушабрак киттем. Куллар гел калтыранам. Ярар, әйт әле син. Соңгы вакытта мен гомумән бисмилlah күрешмә. Күптән күрешкән юк икән син белән, узган елдан бирле. Әйе. Нинди яңалыклар? Рената минем әле коллегам. Тапшыру алып бара ТМТV телеканалында. Әйе. ТМТV телеканалында нинди тапшыру икән әйтимме? Топ клип хит парадын алып бара. Рәхәтме? Кызыкмы? Әлбәттә. Беләсеңме, Булат менә киләме, әйеме? Әйе. Эфирларны төшерергә, мин менә монда килгәннән соң канатланып кайтып китәм ничектер. Юк, киләсең, машинада кайтканда кайтасың. Юк, канатланам дигәндә андый. Әйе. Минем юморым шундый, 50 сумлык. Булат. Әйе. Канатланып кайтасың? Канатланып кайтам. Да? Канатланып кайтам да икенче эфирларны көтеп утырам. Кайчан булыр микән дип. Юк, дөресен әйткәндә, чыннан да миңа алып бару бик ошый. Бик ошый. Җырлаганда син бер төрле үзеңне хис итсәң, әйме? Син менә ничектер экранга сөйләгәндә, кешеләр белән сөйләшкәндә, ничектер икенче яктан ачыласың дип әйтим микән? Ниндидер хисләр менә, эчке хисләр. Шундый.
Толкындыргыч. Долкынландыргыч. Менә әле татарча бик остармасың син соң ата күреп торам. Нишләгәнсең? Татарча сөйләшергә бик остаңгансың. Мин бит гел сөйләшә идем булат. Беләм инде, хәтта да остаргансың бит. Ну, әлбәттә. Топ клип хит парады мине нәтиҗәсе мине өйрәтә. Әйе. Так, Булат, киттек хәзер миңа калса моны туры башлармын мин, әйме? Син буларны тукта, син буларны читәсең, кара турда. Менә кара. Син менә йомырка белән анасын читәсең. Хәзер синең һәр адымыңны миңа әйтеп чыга әле теге алгоритмы дип әйтгәндә синең. Йомырка миңа калса Эшләп торалар, ха? Ничек дип атала әле? Менә шулай атала. Беник. Шәнешке. Юк. Шәнешке белән булгатылып, миңа калса әзрәк кенә салынадыр эшенә. Юк дип уйлыйсыңмы? Син эшлекне башта Эшлекне уйлыйм, бу кукуруза. Буларны һәрберсен салып чыгасың да. Һәрберсе салынып чыга. Йомырканы анасын булгатасың да, өстенә саласың да. Сыр, миңа калса сыр тоже кичкенә генә кубиклар белән туралып, шунда булачактыр дип уйлыйм мин нигәдер. Һәрберсен әз генә турап саласың инде. Әйе. Әйдә, мисәң нәрсә? Кулыңа байрак тиярме әле? Әйе. Шулдыр инде. Шулдыр. Әйе. Так, 4-кә бүләсең. 4-кә бүләм. Алай матурлык булыр. Ашарга булачагым. Мин мондый рецепт әле күргәнмен, үземә дә кызык. Мин үзем дә теге белмәгән әйберне хәзер башкарам. Миңа калса тәмле булыр дип ышанып калам Булат. Без дә шулай дип ышанып. Әйе. Кала. Һәм анары бәлкем тәмле башарбыз да. Бәлкем. Ярар, иҗат өлкәсендә ни хәлләр? Менә бу топ клиптан кала. Инде яңа җырлар яздырдың, нәрсәләр бар, клиплар төшердеңме? Иҗат өлкәсендә клиплар әлегә төшерелмәгән, бик күп идеялар. Әлбәттә, без артистларда һәрберебездә идея бар инде, лайма. Ул идеяны хәзер чынга ашырырга, тупларга кирәк. Алла бирсә, әлбәттә безнең генә өлкәдә түгел бит ул акча кирәклелеге. Ул бар җирдә дә кирәк. Төзелештә дә кирәк. Әйе, любой бизнесны башласаң да, менә мин кайбер вакытта шаккатып куям. Җырчылар бит алар акча түләп сәхнәгә чыга диләр, әйме? Мин бу сүз белән килешмәс идем. Ни өчен дисәгез, любой бизнесны башлаганда да ниндидер чыгымнар була һәр кешедә. Чыгымнарсыз бер кайчан да акча бушлай гына керми. Шулай бит. Менә безнең очракта да бу безнеңчә безнең бизнесыбыз кичкенә генә әйме? Без монда әлбәттә акча кертәбез. Бер җырны яздырыр өчен генә үзеңә алыр өчен генә 50 мең акча кирәк. Әйе. Әле бу иң кимендә. Бу клипсыз. Әйе. Шуның өчен теге артистлар кыйбат. Җыр. Ярты лимон. Менә шулайрак. Әле монда ярар, санап тор. Ярар кирәк түгел сезгә. Әйе, алар санап тормый. Әйе, алар без үзебез беләбез, ул җиткән. Әйе, анары яңа җырлар әлбәттә минем бик күп җыелды Булат. Әле эшләткәннәре бармы менә эшләткән җырлар бар. Әле халыкка ишеттереп битереп булмады әле ул җырларны. Алла бирсә, сезнең күңелләрегезгә хуш килер дип ышанып калам үземнең җырларымны. Сәрсингә ярар менә хасинең бар ди бер 4 җыры. Әле кеше ишетмәгәнме? Әйе, бар. Дөрестән дә. Я малдан сөйләшмәдем. Менә син кайсысын менә монсы точно хит дип берәр кешең бармы шуны киңәшләшергә? Кемгәдер тыңлатып карыйсыңмы? Киңәшләшәсеңме генә? Яисә үзең генә та бер атналыйсың да һәрберсен 4 җырында. Менә монсы точно инде булачак. Үзеңнең интуицияңа таянып эш итәсеңме? Кайсын ротациягә бирәсең? Кайсына клип төшерәсең? Ничек билгелисең аны? Беләсеңме, бу мондый вакытта, мондый очракта минем киңәшем, иң беренче киңәшем ул минем ирем иде. Бүгенге көндә инде ул әлбәттә барысы да минем өстә. Минем бит җырлар хәзер мин төрле репертуарларны алырга тырышам. Халык күңеленә менә эчтәлекле шундый, яшьләрчә шундый олыларга бара торган җырлар дип әйтим инде. Миңа калса, әйе, тоже. Миңа калса җитә. Вот. Икегә генә кисәсеңме? Юк, миңа калса икегә киссәк, ул зур булыр ул. Буларны хәмлә булырга кирәк. Юк, кирәкми, шулай. Юк, ул тәмле булмый бит ул. Менә шулай гына әйтеп алыйм. Сен озак булмасын дип әйтәсеңме? Или мин перфекционист. Юк, мин дә перфекционист, конечно. Аның хатлык түгел. Ой, Булат. Менә нәрсәдә калдык әле без? Без калдык. Кем белән мин киңәшләшәм. Киңәшләшәм бүгенге көндә. Алайса эшләмик, ярый. Син әйткәнчә эшлик. Берүк
Шиша Әйе. помидордан. Анар Әйе, кеңешче кеше ул кем? ул Хәзер. бүгенге көндә мин үзем яки минем аранжировка эшләгән, минем җырны язган кеше. Әйе. Ну, мәсәлән, 4 аранжировщиклар 4 әйтә, менә монсы, минеке әйбәт. Юк, тикән аранжировщик түгел. Алайга башласалар. Андый вакытта мин үземә таянам. Ярый. Аңа үзеңә дә димәк. Әйе. Һәм андый җыр кайсы булды инде? Андый җыр Әйтегез. Булат, алар бик күп җыелды. Менә бүгенге көндә Бәхетем дигән җырны мин чыгарасым килә. Бәхетем дип атала, ул шундый современ бик эчтәлекле җыр булып чыкты. Менә шулай. Әле яздыра башламаганда бик күп җырлар күп. Алар үз алып куйдым инде. Алар Син альбом бер алган иде. Ничә җыр инде үзеңнең хәзер? Ничә җырың җыелды? Мин әле хәтерлим, син әле беренче җыр белән генә чыккан идең. Әйе. Үтә көннәр, үтә төннәр, гомер үтә. Әйе, шул җырын чыкканга хәтерлим. Үзеңнең беренче җырың бит син. Әйе, бу минем беренче җыр, шул Хәзер инде күп булды үзеңнеке. буларак. Минем үземнеке уннан артык инде. 15 бар. Әле яз эшләнгән. Альбом булган иде, концерт куярлык инде монда инде. Әйе, ала бирсә. Ала бирсә, әйе. Я иҗат турында сөйләштек. Әйе. Ирең турында син сөйләшәсеңме, сорасаң ярыймы? Ярый инде әлбәттә. Хәзерге вакытта хәлләрен әйтә без моны алып куйыйк әле бәлкем. Әйдә, мин аны сиңа әйтәсем килгән иде инде. Хоп. Безнең ингредиентларыбыз бар, кәрзин бар, ингредиентларга тимәдем. Ярый. Сиңа комачалы кирәк, әйе. Монысы булды, миңа калса җиткәндер, әйеме? Иремә килгәндә нәрсә дип әйтәсе килә? Бүгенге көндә Аллага шөкер, әкрен алга китеш бар. Булат. Реабилитация үтү ала бирсә е башлыйбыз. Реабилитация түгел, операция. Операциягә без аны хәзер әзерлибез. Аның таз җиренә операция ясарга кирәк, шуның өчен бүгенге көндә ул әле безнең әле дә саны белән үзе куллана алмый. Ничектер... Димәк, катлаулы операция кирәк. Катлаулы операция. Бездә Россиядә салачакмы ул шикелләме? Беләсеңме, без яңа елга кадәр больницада яттык, РКБда операциягә дип без аны яткырган идек. Врачлар бик күп консилиумнан сын әйттеләр, бу алар көчендә түгел. Бу операция. Әйе, ясый алмый, бу бик авыр катлаулы операция булачак. Монда сосудлары бар, менә шул теге ничек дип әйтәләр әле. Куркалар шул сосудларга ялгыш тиеп, ниндәй булганда. Әйе, нәрсә ниндидер җәрәхәт ясарга, әйе. Шуның өчен без хәзер РКБ инде безгә Аллага шөкер бик ярдәм итә. Мәскәү белән сөйләшербез, ала бирсә. Инде Мәскәүгә юл тотырбыз. Но тагын бер яңалык бар, ул мин инде сентябрьдән бирле Курган шәһәре белән связьда тордым. Мин аларга хатлар язып, анда центр Илизарова дигән бар, шундый. Илизарова бар уйлап чыгарган врач. Анда безнең бик көчле врачлар, менә минем иремнең җәрәхәтләрен шунда ясап чыгардылар, төзәтеп чыгардылар дип ышанып калам. Инде быел миңа январьда гына алардан җавап килде, беләсеңме? Сентябрьдән бирле, әйе. Күпме язып, Аллага шөкер, мин ул җавапны алдым. Әлбәттә, инде монда ярдәмче кешеләр миңа бик булышты, бик ярдәм кылу суздылар. Шул кешеләр аркасында мин шушы хатны көтеп алдым дип әйтсәм була. Инде безне көтәләр Курганда, ала бирсә, локтевой терсәкнең суставын алыштыралар. Терсәкнең суставын алыштыралар. Гомумән аякка басыр дигән өмет бармы? Врачлар моңа бер сүз дә әйтә алмый. Әлегә әйтә алмыйлар. Әйе, монда хәзер кирәк наша операция ала бирсә, инде шул операциядан соң инде күрәбез инде, әйе, нәрсә буласын. Без инде ышанып калабыз, әлбәттә, бу теге таз ул шундый әйбер бит инде, утырганда да, басканда да, әйе, безгә бөтен акчасы да кирәк, ул гомумән үзәге дип әйтергә кирәк. Әйе, үзәге. Центр? Әйе, үзәге. Әйе, үзәге. Шуңа ала бирсә ышанып калабыз. Хат килде Курганнан. Инде без Аллага шөкер менә квота Минздравка шалтыратып, бөтен документларны бирдем. Әле квота алмадык, очередьтә торабыз. Бәлкем бу сорау безнең тизрәк шишелер дип ышанып калам квота буенча. Һәм инде шул квотаны алгач, мөрәҗәгать итсәкме хәзер менә?
Ала берсе юл тотабыз Курган шәһәренә. Уңышлар, яғни Шундай. уңышлар бір тіріліп шықсын, енді мен де біз Әйе. тілеп қалабыз барыбызда. Бір исән сау болып, тіріліп шығарға жазсын. Амин, амин болады. Рахмет. Шол. Рахмет. Сабырлық берсін. Аллах тағала сізге. Әйе. Ойдагізге, міне енді қамандай сабырлықны жоғалтмасқа. Тормышта болады берәсең, нәрсә дип әйтәсем килә, төрле хәлләр була, әйме. Шул моментлардан, ситуациялардан дөрес юл табып чыга белергә кирәк. Чыга белергә кирәк. Әйе. Монда төрле вакытлар була, әлбәттә, кулны төшереп бер нәрсә эшлисе килмичә утыра торган моментларда булып китә, әйме. Анары үземне кулга алып, юк булай булмый, булай бармый, эшләргә кирәк, ясарга кирәк. Балада сагына, әтисен, әти кирәк. Мин инде әлбәттә хатын-кыз буларак, миңа да янәшәмдә, минем дә матур иттереп, кулга кул тотынып, бер-береңгә карап йөрисе килә. Әйме бу теге моментлар, алар барысы да эштә җыелган, моны кешегә кычкырып сөйләп биреп була торган әйберләр түгел. Үзе кишергән кешегә уңайдыр дип уйлыйм. Шуңа әйтеп үтәсем килә менә тамашачыларга да, әйме сезгә дә. Бер-берегезнең кадерен белегез. Бу мондый очракта гына син аңлыйсың, ничек син бик яхшы булганда тормыш, син аңлап бетермисең. Мин булдыра алам. Әйе, санга сукмыйсың кешене, әйме. Менә минем шундый теләк, бер-берегезне, ирләрегезне, хатыннарыгызны яратып яшәгез. Кадерен белеп яшәгез. Кадерен белегез. Әйе, әйе. Рәхәт чакта да гомумән, әйе. Һәм юкка барга җаныгызны битәрләмәгез. Әйе. Мин суганда торам. Бер-берегезне тәмләп ашатыгыз. Әйе. Җылыйм да дисең хәзер. Әйе, суганда, юк, җыламыйм. Суган торганга гына күз яшьлек әйтәсем. Аңлат әле, хәзер нәрсә эшлисе калды безнең. Хәзер без менә моны турап торабыз да, Булат. Эшең матур бара, конечно. Булат. Хәзер без менә буларны матурлап турап торабыз да, әйме? Без йомырканы бәлки мин нәрсәдер, булга табашларымны монда инде нәрсәдер. Булат, беләсеңме, минем бер минусым бар. Менә мин бер әйбер эшлим икән, икенче әйбер белән шөгыльләнә алмыйм. Яки мин сөйлим, яки мин эшлим. Райса, син эшлә. Менә буны хәзер турап торабыз да, Булат. Карап торабыз син эшләгәндә. Булат. Бер сүз дә дәшмичә. Булат тим. Теге суганда бар бит әле, ансын ишетәбез. Аны бәлкем калып тиеп тә тормабыз. Юк, миңа калса аны әз генә кирәк ул. Кирәк, вак квадратикларга без аны хәзер турыйбыз. Духовка җылым инде. Ярар инде, Булат, ашыктырма. Кайда теге чиләк? Син һәрберсен бай әз генә саласың, шундый бер буламы? Әйе, шундый була. Син йомырканы мин булга талам бит, син миңа гәрдә. Бир йомырканы. Әйдә. Менә монда бу, менә бит юк калмады бу. Ой, тирәнтәл икән. бигрәк ачы суган булды бу яшел. Бу бит кыягы гына әле. Яшел суган булай ни булмый бит, ачы булмыйдыр ие. Моны шәп иттереп үстергәннәр. Монда инде бер тотар халык мәкаль кирәк. Суган ачы булса, яз җылы булачак. Дип әйтәсең килә син. Җәй эссе килә. Безнең колбаса да бар бит әле. Колбаса түгел, халбаса. Менә мин бик яратам узын сөйләп әйткәнне. Халбаса. Шәнешке бирсәң, син анда бар микән шәнешке? Шәнешке. Бар мындай әйбер. Шуңа охшаганнар да. Бар. Бармы ни? Эй, менә бит. Менә сиңа шәнешке. Пишак. Мин теге пау менә сөттереп. Ой, Булат. Ничәү кирәк, ничәү? Минем акмадымы? Юк, бер нәрсә. Кирфекләрең урында. Кирфекләр. Миңа күп итмә. Әйдә икесен эшлә, аннары үлчәрбез шунда. Так. Берәү. Точно пешерәсе түгел моны. Икәү, я. Духовкага тыккан. Әйе. Духовкага тыкканда кем пешерә инде күкәйне? Мин шөттә тыгарга мөмкин миңа әйтсәң. Тозлыйбызмы моны? Булат. Суганны тора зинһар. Бөтен әйберем агып бетте. Җырлап тор. Нәрсә җырлыйм? Ол, син моны күп алгансың, моны хәтле кирәк бит монда. Юк инде, мин Әйе, яртысын моны. Давай. Яртысын. Ха? Әйе, яртысыңны әйтәбез. Яртысының яртысы. Син шөтөрсең гадәттә. Әйе, монда безнең Пычак үтми икән сезнең. София. Әйе, шул бик начар пычак алганмын. Юк, үткенләмәгәндәр, син начар алгансың бугай монда шундый да. Мин йомырка ватканда тегесе үткәни. Менә монысы әйбәт. Менә шулай синең кырында җырлап торам инде, җырлап түгел. Гафу итегез. Минус 5 балл. Теге плюс бар. Җырлап булдың әле син. Юк, Булат, күз яшь син чыкмый что ли ул? Юк, ничек? Мен аңлап ничек күз яше чыга диләр. Менә ничек чыгасы, менә ничек чыга ул.
Аның үшін бит маска бар, маска келер қазір. Біздің үйде бір күні көрдім, маска түгі. Магазинларға кіргенде. Әйе. Мен ұзақтан адым етем, нештеп кухняда маска бардың. Суған тұрарға екен, суған тұрар екен, тұрар үшін екен қызлар қойғандар екен ананда. Міне бит. Лайфхак. Лайфхак, масканың да оңай яғы бар. Қарап көзге кіре башлады мен үйде. Кіре ме? Енді түштерім ақмадым ол қара әлі. Не, жоқ ақмады. Так, болды. Жетер бұл. Болды. Көп кеттім да. Бұл суғанлығын әйбір бола бейін андан соң. О, суған ашы екен. Ашы. Әші дейлер. Деген жыр. Болды. Еске чүп кетті. Іш біттігендір енді. Колбаса бар бит әлі? Колбасаны тұрайбыз да, Әйе. Колбасаны тұрайбыз да. Анасын біттесін түзіп шығалысың да, еме? Әйе. Әйе, шылай етеміз. Шоңға бит енді бүтін әйбірін тура бітіресім келемін. Тізгіне-гіне. Тура бітір да бүтін салабыз да, кетеміз дегенде. Әйе. Духовкаға сатабыз. Әйе. Достар, ТНТВ телеканалында тәмлі күрәш тапшыру девам етеміз де қонақта бүгін Рената Тей. Міне шындырақ нәрсе келіп шықты біздің. Біз өзіміз де білмейміз, дұрыс ма бұл жоқ ма? Шынды эксперимент асырға бұл деймін. Шынды мотор болып көрінеді. Мен былай тұрып қыланып тұрмас, мен бітісін тұрар енді, әстемін ал емірқа салар енді, уау түгінде. Әйе, міне біз мұны Әтті табада да қыздырым, духовкада тұғып тұрмас. Болат қазір әзгін әйттіріп, міне шы олабыз, әлі салым мұй әлі? Нешік болғаттың сен мұны? Болғатты мен нешек. Сөйлешмеше гіне, тынышқына. Міне шылай әйттіріп салабыз да біз әні? Көп керек мейді әйім мен ақылсы? Сал, әде, жәлләбә. Ағып шықты Ағып шықса да бірін сәсі оғаны. Онар оста бітіл пішіп тұра. Ярар. Білкім аны, ярар. Ши, көкей. Мұндай бір әзірлегенің жоға десең? Мұндай бір әзірлегенім жоқ. Меңа қалса, бұз дұрыс елдадыр деп ұшанып қалам мен негедір. Мұнда бітін нәрсе папа енді, дұрыс екен. Ярар, колбаса бар енді, бігіп папа тұғыл нәрсе. Әлемде майлы колбаса түгіл. Әйе, халал. Халал колбаса. Халал колбаса. Сен ол колбасада ит бар деп ойлайсың ма? Білмеймін де болады. Әлік бар ей колбасалар, Колбасада әлік ит бар ей. Мойлары да бар еді. Бұлғандыр енді. Түресі бұлғандыр. Так. Мә, шойт тұрып, ауызы бітірді, әйде бір әрсіне болды. Бек яқшы болды, міне. Бек қызық болды. Затсам ярый ма енді? Затсам ярый болады. Бисмилля етіп. Бек ұзаққа түгіл. Мұнда емірқасы пішіп шықса, қалғаны енді пішмәсе жары бар. Біз дұрыс елдадыр деп ұшанып қалабыз. Мен де шойдем ұшанам. Температурасын кеметеміз, ема? Әйе. Шой тұрсынан. Әлі 10 минутқа қоямыз. Жоқ, мұна. Кеттік. Біздің бирім бар сеңа. Бириміміз бар. Ол бирім қобатла деп атала. Сен қазір түрлі тауышлар ештешексің. Сен шыларыны қобатлап береге тиеш бұлашақсың. Міне пародияға деп етек сенің ұсталығың, талантың бар ма міне? Сен кімдір болып сөйлеше аласың ба? Жоқ. Мультфильмдардан бәлкім бірәнде персонаж болып? Жоқ. Жоқ. Андай бір бірінде. Сіз эксперимент ясатасыз меңа бүгін. Ғымымен алғанда. Нешері, балаң кішкене шақта, аның білен бірінде мульт персонаж болып ойнамадың әге. Привет, малыш! Жоқ, тауышын өзгертіп ойнағаным бар. Әміне түгел персонажға ұшаттырып, алай тауышымны өзгерткенім болмады. Herhalde hazır mısın? Hazır. Kaçandır başlara gerek bitti. Elbette. Şurada biter. Elbette. Gittik. Birinci tavuşun yaşındırak olacak. Kazlar mı böyle? Kazlar değil, ellerine sarılsın. Müslün avulda olsken kız bularak bu tavuşuna komutlar atıyor şimdi. Hadi gittik. Neydi tavuş? Ға. Мен қызарып шықты, мен ақылды. Макияж астында көрінмеді сенің қызарды. Ярай. Ұқшады ма? Ұқшадым әзір. Тональности шол.
Мен қалса бұл қазылардыр, қыр қазылары деп негедір. Нәрселердер енді бошындырақ. Бәлкім фламинголардыр, кім біледі. Сен фламинголарын шығара білесің бе? Жоқ. Мен де білмеймін. Кеттік алдағысы. Ну точно тауықлар түгел. Бұл кіші. Бұл маймыл түгел, бұл кіші кілі. Шандырып келесің бе сен? Сен олайса түге бір әрінде компанияда бір кіші қызық болмаған мәзәк силегенде де сен түге күле аласың шыдай ма? Мен саңа көбірек айтам. Мен күле башласам, мені тоқтатып болмай ғымымен алғанда. Сен мәзәклер яратасың ба? Сөйлерге яратмайым, сөйлегенді тыңларға яратам. Шоның үшін меңа күлу бұл ауыр түгел. Ауыр түгел. Yes, yaxşı şıktı. Мұнса бәйт болды ярар. Мулянет абытын. Чикапибарум пам пам пам. Чикапирабирабум пам пам пам. Чикапирабирабум. Yok. Енді қатырламын. Чикапирабирабум пам пам Bir pam. tanır jırayım da bu. Yara, Leonid abıtın iyiydi. Mına. Sen her ne sayın ıstara barasın. Her birim sayın. Giddik aldağısı dörtüncü. Öyle mi? Biye, mimre. Üstüne bir sıra vardı. Pışkemen kötü. Üç bitken şunları ayarayım. Everybody dance now. Pum pum param. Pum pum param. Pum pum Tamam. Everybody dance now. Everybody dance now. Misal everybody. Everybody, что-то там. Dance now. Біздің балаларға айтсаң, алар білелер. Алар инглиз тілін шәп біле. Biz her vakti da bir yere Dance, танец, бию. Biz biyuz. Biz her vakti da biyuz degan. Ay. Her bir Bu minyonlar bu kay. Minyonlar bayım. Давай. Haydi. Buldu. Biləsiz mi нәрсе, қадірлі? Редакторлар, bu tavuş kompüterda o'zgartirilgan tavuş. Aның o'z tavushi. Ничектә булса килештердек бит әне. Ya, ну. Kanallega şolunca. C'est la danse des canards qui en sortant de la mare se secouent le bas des rames et font coin coin comme les petits canards. Et pour que tout le monde se marre, au milieu du popotin en faisant coin coin. À présent claquer du bec en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain et des coin coin. Allez mettez-en. İndim üstünde jara. Таратира тарарам. Можно так? Давай. Агли холи холи. Hani moli halime. Что подожди? Moli halime. Lime. Агли холи холи ма. Гали холи холи ма. Siz sözüne çıkmasın da. Kaplap kıl. Hakili bitirsiniz. Bunda tıka holi aleni sıkıyor şaransın. Halime sen nasıl ne yapsa? Hala dirse kendini. Ja, das ist fantastisch, sehr gut. Ja, natürlich. Булат, мен сен айттым күлдірме мені бүгін деп. Yok, sen küldürəsən. Қиын күлерге. Жылатayım mı? Мен жылата білем бит кішілерді. Електі қызларını. Бүгін эфир бойынша менің көзімнен яшьләр ақты. Бүтін ясаған визажистның іші юққа шықты дейсең бола? Yok, әлі yok, шығып жетмеді әлі, қалған. Ох, қызық болды ма? Don't act like you forgot. I called a shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. Better have my... Yeah. Bu Insta... I want a one night. I want a nana da. Ay diş tam böyle. I want a one. Ay da min jırlayım sen şulay. Da. I want a one night. I want a funny night.
Ильяс жете бит инде, Ильяс тола бит инде миңа. Сиңа міне шаяртма әлі Ұзақ қалмады енді. Қызық Ильяс болды. шайтып отыр, неме бұз деп. Юмор қисын жоғалтмаса керек, емнақына. Булат, менің бұлай тұрып күлгенім давно жоқ еді, білесің бе? Біздің тапшыруға келбес. Көктеннен, достар. Болды бітті ме? Бек қызық, бек қызық. Берем біткен. Молодец. Ендемшіміз? Міне, берем үшін болса да, мен сеңа қопқашы беріп жібер алдым. Біз... Ого! Тәмлістер шыға башлады. Әйме? Ага. Бұл енді... Миңа қалса болды керек. Қара біз кемет лайгамыз екен, вақу өтен әмені. Мен кеметерге ұмытқанмын екен. Температураны. Температура. Температура. Өзің жырында жүресің бірі жырында? Әйде, жырлайын. Бірі жырында жырлам нақа. Өзің болып, Рената Тей болып. Мен әлі команданың мен қоян келіп шыққан Рената Тей, Рената Тей. Рената Тей. Әйе, сөйлеген едім әйе. Кімдер білмей? Шында, оқарсыз. Шында, оқарсыз. Қойсы жырны жырлайын екен. Міне, любой, көңіға, менде. Ну, ең популяр жырлар енді ол сенің хақта жыры. Енді ол Шыны жырасында мен риза. Ол жырны Мен сен гитарда ойнап отырмын біраз. кішіге бек таныш, енді ол біздің халыққа бек таныш. Әйде, кеттік, шол жырны жырлайбыз. Ойлар ойлай сенің хақта, жан кесегім махаббатым. Сен бейт менің бірден бірім, сандуғашым һәм сүйіклім. Үтә күннәр ғөмір үтә, сені ойлай, сені көтә. Сен янымда, янарымда шақтағына, көбәләкләр күңелімдә. Болды, міне көріп мен екен шықтығы. Вообще, сен образға, рольға кіре білесің. Мәне шоттығы туп-туп болды. Бұл точно мені білен қайтып кетер. Білмеймін. Ярар, достар, шының білен біздің Шол? рубрика, тамам, рубрика үшін бесеға. Музыка оқшысы бұларақ, бешлі қоям. Рахмет. Біздің тіге нәрсе пішіп-шықты керек. Әлі алып қарайсыз, иә? Меңа қалса әзірек тұтырға керектір. Тоқталі. Неше минут? Бір минут қалды, 9 минут болды. Әйте міне болсын. 10 10 минут болсын. Ярар. Көрдік 10 минут болды. Тадайын біттерді бізді. Насындай әбей бар бұл үшті. Вала қайым келдің ме біздің тапшыруға? Исәнмісіз? Исән, Рената, Тей қызым. Ярар. Сізді пішіресің бұға сенанда қарай. Яқтытырға керек біраз. Әйтем бит. Бір 5 минут? Дағым 5 минут, һәм ол әзір болашақ. Ала берсен. Что это, достар? Дегустациясы уақыт келіп жетті. Рената Тейнің бұрышлары. Бұлай матур келіп жетті, түсі матур көресің жектер, шындай аппетитный. Қатик шырға керек. Дәрес болған ба? Дәрес университетте барған бізін біз жоқ ма? Тадам, падам. Құр. Дұрыс университетте барған біз? Ну, дәрес болған бейді мұнда? Мұнда білесің нәрсесі дұрыс түгіл? Бізге дұрыс түгіл, емірқаны дұрыс етмейін біз. Емірқаны біздігі бұлғатып салдық. Әйе. Мұнда қарбір емірқаны? Әйе, сырларын да ішкерек салып, үстен маслинаны қойсан. Көрініп тұр, алар көрініп тұр. Әйе. Ну, мұнда плюс-минус тайпылыш ярты метрда жоқ. Ну, идеясы дұрыс, мен байды башыма да келмес, еғын бірді де. Шылай бұлдыра алдың сені аным. Начинкаларым растығы. Бір күшке салғандар. Ярар, ансынағына енді көзіне емабыз еңделіз. Тоқта әлі, мен қойып қарамадым. Мен шатланым, мен күтіп тұрам, күтіп. Мен жылап, енді мұнда шашынып та біттім бұғай. Қыза келіп шыққан бұғай? Тәмлі? Шылтасы көп. Сен ақшысын, мен ютып тұрам. Мен ішкен помидорға артамыз ма? Ой, ол бет шындай тәмлі. Ну, мұнда бітіне сәбәден пішмәсе де ақшы тұрған енді. Ярар, көкей пішіп шыққан. Молодец, күтмеген едім, конечно. Мен бек шат. Мен едем қабыл дұрыс жолдан кетмәді енді деп бұршылы біттім сенің үшін. Қойдардан башыңа келді. Ярар, біз сен үшін көңілден құтлайбыз. Жеңдің бүгін. Жең өшеп.
тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл соцсаба заводыннан әлеге мраморный линиясы булган мәрмәр Кукмара табасы синеке тапшырганчы шунда әйтим, аларның инде яңа линиялары чыкты, София линиялары, аларны гел яңа артып торалар. Һәм ансы, беләсең, менә инде нинди плита? Менә шундый. Электр. Электр әйе. Хәзер инде бик күп индукцион плиталар бар. Әйе. Газ плитасы мәсәлән бездә. Менә шундый савыт сабалары бар аларның. Табада, кастрюльдә 3 төрле плитага да туры килә. Индукциягә да, электр плитасына да һәм газга да. Менә шундый София линиясе чыга башлады. Бу табаларга килгәндә инде буларның теге артык җавап азапланасы да юк. Күп майда кирәк түгел. Бик тәмле пешерә. Һәм бик озак хезмәт итә менә шундый сверхпрочный дип әйтәбез менә шундый покрытие гына бу әйбердә. Бирергә дә жалко. Чын күңелдән тапшырабыз, яме? Рәхмәт, бик зур. Сиңа гаиләңә рәхәтләнеп пешер, сөенеп куллан, яме? Ярый, рәхмәт. Булды. Дуслар, сездә шундый таба кирәк булса, интернет кибеттән заказ бирә аласыз. Кукмара кибетләреннән һәм инде үзләренең фирменный кибетләренә дә бара аласыз. Кукмарада бар фирменный кибетләре. Казанда алар 4 адресы буенча урнашкан. Менә Казанның 4 өлешендә яшәүче кешеләргә дип әйтик, Павлючина 114 адресы, Рихард Зорга 11Б, Горький парк сөйдә үзәгендә, кварталда яшәүчеләр өчен Мусин урамы 23Б, кемнәр авиа төзелеш районында яши, аларга инде ул Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан. Бәхетле кибетендә урнашкан менә шуның беренче катында. Әлеге Кукмара кибетләре. Синеке. Рәхмәт мондай рецепт өчен. Безнең Теләкләрең булса. Әйе. Рецепт өчен дөрестән дә бик зур рәхмәт безнең тамашачыбызга. Инде чын күңелдән телевизор артында карап утыручы тамашачыларга теләп үтәсем килә. Тазалык иң мөһиме. Озын-озак гомер, бәхетле булыгыз, бәхетләргә күмелеп яшәгез. Һәр көннең, һәр мизгелнең вакытына сөенеп, рәхәтләнеп яшәргә язсын сезгә. Алып барышылы биткәнсез. Иртә белән күзегезне ачкач та Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтегезне укыгыз. Мин яшим дип яшәгез. Рәхмәт. Яратам сезне. Бу сүзләр белән җитүгәлибез әлеге тапшырыбызны. Мин яшим дип, мин инде хәзер мин ашым дип әйтәм дә, керешәм әлеге ризык белән тукланырга. Сезгә дуслар, ашларыгыз тәмле булсын, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.